Selam dostlar. Siz Totar kızı konkursunun blogunu qaraysiz. Hem biz Qozonda naq mana shundan bizning konkursga hozirlik boshlana. Qizlarimiz endi kelib jetdi, ham biz sizga ularning kun tartibini ko'rsatib ketarmiz. Ketdik. Şu intellektual turuna biz bu yıl o'zingchalik bo'ldi. Yanılgılar kirdik. Eğer de uzun yıllarını biz test formatında yasagan bolsak, bu yıl indi biz onu açık söyleşu, canlı söyleşu formatına kirdik. Şunsı quvonishli. Cevap bergan vaqtda qizlar bir-birsine yordam etdiler. Xalqaro Totar kızı konkursunun yarım final ülüşünde soylab alу etaplari bora hem bizning qizlar hozirgi vaqtda to'qmosh istilar. Aydagiz, shuni qarabız egal. İzul Tatar халкының чынлап та бик зур бизәге булып торган. Изүне алар калфак белән бер төследән эшләп, төрле күлмәкләр белән кигәннәр. Изү ул бизәү элементы гына түгел. Хатын-кызның иң нечкә өлеше күкрәкләрне каклап һәм саклап та торучы. Тегәргә мине әби белән әни өйрәтте. Һәм инде мин татар күлмәкләрен тегәргә яратам. Мәсәлән, кертиләр, күлмәкләр, калфаклар. Шулай ук мин аларны лилия чәчәге белән бизәргә яратам. Konkursda qatnашучы кызларыбыз төрле биремнәр үтәүдән тыш алар әле тагын ял итәргә дә өлгерәләр. Мәдәни чараларда да катнашалар. Мәсәлән, бу елны алар Болгарда һәм Оршада булдылар. Һәм аларны бик шәп җылы итеп каршы алдылар. Xalqaro Totar kızı 2019 konkursunun finalında qatnашучылар ниһаят билгеле булды. Һәм без аларга әлбәттә уңышлар телибез. Җиңүчене 27 сентябрь көнне Ижау шәһәрендә бергә ачыклаячакбыз. Һәм аның кем икәнен беләсегез килсә, безнең каналга кушылыгыз, кыңгырауга басыгыз, комментарийлар калдырыгыз, лайклар куегыз. Һәм без сезнең белән киләсе чыгарылышларда очрашабыз.